Мәдинә Маликова. Августның бір кешендә. Август айының тыныш кешендә кола шитендәге урамнарның берсендә булды бу хәл. Яңа урамнар һәр кайда бер төсле. Уенчык шакмаклар кебек бер-берсенә охшаш бишәр катлы йортлар тәртип белән тезеп утыртылган, араларындагы мәйданнарда таганнар, өстәл урындыклар, тактадан ясалган гөмбәчекләр, көз күрмәс борын яфрак кыя башлаган зәгыйф тупыл чаганнар күренә. Таш исе, машина исе, тузан исе аңкый. Тик менә урамның бу очына якынайган саен нидер үзгәргәнен сизәсең. Дөрес, мондагы йортларда нәкъ башкалары төсле. Ире бетон шакмаклардан кара сумала белән ябыштырып укмаштырылган, урамга ян белән утыртылган. Әмма хикмәт йортларда түгел. Алар тирәсендә аңкыган хуш истә. Өлгереп җиткән алма исе бу. Хуш исте тәмәке белән төнге миләүшәләр исе. Дымга туенган җир исе. Кадерләп үстерелгән гөлләр, агачлар исе. Саф табигатьнең җиләс, назлы сулышы бу. Шуңа күрә бу ике йорт арасында куерып үскән бакча турыннан узганда, кешеләр адымнарын әкренәйтәләр. Бераз гына булса да туктап торалар. Бакча сулышны киңәйтә, сокландыра, елмайта. Моннан 5 ел элек бу йортлар төзелеп беткәч тә, ишек алдындагы ташлы комга Савин сазлыгыннан машина торф китереп аударганнар иде. Язын шулай ук машиналарга төяп, тупыл, чаган, карагач үсентеләре таратып йөрделәр. Янәшә яшәп тә, бер-берсен рәтләп танымаган күршеләр ифрат шау-шулы өмәгә чыктылар, беләү кебек каты җирне чыгып, әлеге үсентеләрне утыртып куйдылар. Бакча әкренләп мантыды, үсте, куерды. Бу йортларга күчеп килүчеләр арасында гомер буе үз ихатасы белән яшәп, агач чәчәк үстерергә хирысланган агай апалар бар иде. Алар табигатькә булган мәхәббәтләрен, эш сөючән куллары көчен шушы бакчага салып юандылар. Җәйге кичләрдә кара-каршы ике йортның да тәрәзәләре шар ачык була. Карчык-корчык, бала-чага төрле төсләргә буялган балконнарда кайнаша. Аскы каттагы тәрәзәләрдән кара йылан башы кебек сузылып, шланг очлары чыга, алардан бакчага шабыр-шабыр су кыйыла. 51-нче йортның 27-нче фатирында яшәүче агай белән апай суны озаклап, аеррата күп сибәләр. Алар турындагы түтәлләрдә озак сыңмый торган күлдәвекләр хасил була. Инде менә караңгы төшкән. Һава җиләсләнгән, балконнар бушап калган. Тәрәзәләрнең кайсыларында ут кабынган, урамнан узучыда, бакча турында басып торучы да юк. Ни сәбәптәндер, урам фонарьлары янмый әле. Караңгы, тыныч. Бу тынлык ара-тирә генә бозыла. Сары утларын җемелдәтеп, җыйнак автобус килеп туктый, бераз гүләп тора да, выжлап урыныннан кузгала, урам чатыннан борылып, күздән югала. Йортларны яна хуш исле тынлык урап ала. Хәер, тынлыкны тагын бер аваз боза. Кайсыдыр тәрәзәдән пианино моңы агыла. Әле ярсу, әле моңлы авазлар тирә-юньгә күңелне кузгата торган сихрилек өстиләр. Менә борылыштан ябык машина килеп чыкты. Чаттан борылуга йөрешен әкренәйтте, тротуарга йылышып бераз килде дә, бакча турына җиткәч, шып туктады. Кызыл хач тамгасыннан һәм спецмедслужба дигән язуыннан күренгәнчә, айныткыч машинасы иде бу. Машинадан 2 ир кеше төште. Өлкәнрәк яшьтәге базык гәүдәле сержант кулындагы фонарын кабызды. Яктылык түгәрәге тәбәнәк коймага, аның артында кытырынып үскән кураларга төртелде. Алдан сержант, аңа ярып озын буйлы яшь егет койма аша атлап эшкә керделәр дә, көндезге эсседән суынып җитмәгән бетон стенага йылышып, йорт нигезе кырыендагы асфальт буйлап пианино моңы ишетелгән якка киттеләр. Алар орынган агач ботакларыннан шыбырдашып тамчылар кыйылды. Менә
яктылык түгәрәге берәүнең йөзенә төште. Юеш асфальтка битен куеп, гәүдәсе белән карлыган төбенә сыенып, бер яшь егет ята иде. Яктылык аңа бөтенләй тәэсир итмәде. Ул хәтта кирфек тә какмады. «Әй, егет, егет» дим. Ул кымшанмады. Фонарь яктысы аның ак күлмәген, техаска чалбарын, сандалиларын күрсәтте. Үзе шактый уңайсыз хәлдә бөгәрләнеп ята. Сержант иелеп, борынын киереп иснәде, хәмер исе сизелмәде. Егетнең баш артын капшады. Кулы Әштерхан шикләвеге зурлыгында күбеп чыккан төерне тойды. Сержант кисәк турайып басты да, кискен тавыш белән иптәшенә: «Бар, Вася, рация аша ашыгыч ярдәм чакыр» диде. «Дежурныйга әйт, аяк кеше аңсыз ята, сәбәбе билгесез» диген. «Бәлки опергруппа җибәрерләр. Ә үзең урамга чык, берәр ашыгыч ярдәм үтмәсме?» Үзе хәрәкәтсез яткан егеткә шикләнеп, хәтта куркынып карады. Алла сакласын. Аның кулында җан бирә күрмәсен тагын. Ул тезләнеп башын егетнең күкрәгенә куйды, зәгыйф кенә булып йөрәк тибеше сизелә иде. «Ай-һай, каты килеп төшкән бу» дип уйлады сержант. Аягы таеп кына кеше бу хәтле каты егылмас. Тайгак җирдә түгел, бәргәннәр моны. Булган монда хәлләр. Стена буеннан ак халатлы кешеләр килгәнен күргәч, сержант җиңел сулап куйды.